Көн театр сөйүшчү дуслар. Мин Абдулла Кариев исеминдеги Татар дәүләт яшь тамашачылар театры артисткасы Алия Фәйзрахманова. Һәм театр турында бүген сезнең белән әзрәк сөйләшеп алырга уйлыйм. Безнең репертуарда балалар һәм яшь-үсмерләр өчен спектакльләр бик күп. Һәм тәҗрибәдән чыгып шуны әйтергә мөмкин. Балалар белән эшләгәндә иң мөһиме ихласлык. Һәм гомумән ихласлык ул һәрбер эштә дә иң мөһиме. Инде төпләбрәк сөйләшсәк, менә ниләр турында уйларга кирәк. Театр, спектакль куярга җыенган коллегаларга. Иң беренче, иң зур мәсьәлә ул тел. Чөнки драма артисты балалар тел белән эш итәләр. Һәм күп кенә очракта аларның текстлары аңлашылмый кала. Һәм бу мәсьәләгә бик зур игътибарны бирергә кирәк. Сәхнә теле дәресләре, һәрбер сүз ачык булырга тиеш. Логик басымнары, бәлки каяндыр ниндидер тренингларга йөрергә кирәктер. Һәм һәрбер рольне уйлаганда бала белән аерым-аерым аның теленә басым ясап, туктатып озаграк эшләргә кирәк. Чөнки драма спектаклендә иң мөһим әйбер ул сүз. Һәм сүз аңлашылмый калса, алдагы уен бер вакытта мәгънәсез дә булырга мөмкин. Бу беренче. Икенчесе, балалар рольләрен тудырганда дип әйтелгәндә, үзләреннән чыгып эш итсәләр, үзләренең характерларыннан чыгып эш итсәләр, аларга уңайлырак булыр. Бу инде балаларга булышучы, спектакль куючыларга күбрәк өндәү, алар балаларга ниндидер өзекне аңлатканда, ни өчен бу персонаж шулай эшли, нәрсә эшләргә тели, аның максаты нидә? Һәм бөтен роли турында һәрбер персонаж буенча сөйләшеп чыгарга тиеш. Һәм балаларга ак яки кара гына дигән максатларны салырга тиеш түгел. Чөнки бит кешеләр начар яки яхшы гына була алмыйлар. Нәкъ шулай персонажларны да драматурглар язганда, ни өчен ул шушы явызлыкны эшли? Ни өчен? Бәлки шушы персонажларның тарихын уйларга кирәктер. Бу күренешкә хәтле аның белән нәрсә булган? Һәм ничек ул үзгәрә? Шушы үзгәреш процессы спектакль барышында тамашачыга күренеп торырга тиеш. Һәм спектакльләр куюның төп максаты да, театрның төп максаты тамашачыга менә шушындый ниндидер тәрбия бирүдә. Һәм балаларда шулай ук мәктәп баласымы, балалар бакчасы да тәрбияләнүче балаларның, алар барысы да аңлап эшләргә тиеш. Һәм тагын бер шундый бик мөһим момент бар. Бу хайваннар турында спектакльләр кую турында. Хайваннарны тормышка иҗат иткәндә, букваль рәвештә хайван итеп кенә мин куян, мин бүре, мин төлке дип кенә уйнарга түгел, койрык уйнатып, мыек уйнатып, һәм анда ниндидер былай торып кулларны куеп сикертеп кенә уйнату түгел, шушы хайваннарның характерларын җиткерергә кирәк. Төлке хәйләкәр генә түгел, ул ниндидер образлар, бәлки ниндидер параллельләр кертергә кирәктер. Менә ниндидер күз алдына ниндидер кешене китерәсеңдә, үзеңнең танышыңнан менә шушындый үрнәкләр китерергә тиеш куючы кешеләр. Мәсәлән, бәлки аларга якын булган ниндидер бөтен кешегә билгеле медийный дип әйтелгәндәме, ниндидер персонажлар, аларга билгеле булган шоу-бизнестан, мәсәлән, дип әйтелгәндә, ниндидер павлинны уйныйсың килсә, мәсәлән, Николай Басковны күз алдына китер дип әйтергә, яки ниндидер тыйнаграк кешене. Шушы хайваннар да, алар
шундый очракта алар кызыклырак, кабатланмасрак булыр иде. Һәм һәрбер баланы индивидуаль яктан ачырга кирәк. Һәм тагын бер бик мөһим әйбер бар. Кайбер вакытта распределение дигән распределение дигән әйбер бар, рольләрне бүлү. Рольләрне бүлгәндә кайбер вакытта бу малай безнең яхшы сөйли, күп яхшы ятлый текстны дип кенә бүлмәскә, аларның характерларыннан чыгып аю образына, кайбер вакытта аю ялкау, кайбер вакытта аю усал да булырга мөмкин. Шуңа күрә туп-туры гына тасвирламаска, бирелгән стереотиплар белән генә түгел, элек барлыкка килгән стереотиплар белән генә түгел, һәрбер спектакльнең үзенең ачылышлары булырга тиеш. Бу иң төп әйбер. Балалар белән спектакльләр куйганда һәм шушы спектакль эчендә конфликтларны алар ничегрәк чишәләр. Конфликтны чишкәндә характерлардан чыгып эш итәргә кирәк. Һәм балаларга музыкаль чишелешләр, музыкаль бизәлеш белән бик булышырга кирәк. Әгәр дә кемдер яхшы бии икән, аны аерым бии торган номер итеп куярга ярамый. Ул бик органик рәвештә бәйләнеп китәргә тиеш. Әйдә, син яхшы биисең, син монда биисең дип кенә номер итеп кереп китәргә тиеш түгел. Ул шушы җырга, бәлки җыр башланыр алдыннан җырның ниндидер бер 4 юлын иң башта үзеннән чыгып сөйли, аннан соң җырга кереп китә. Һәм шулай ук костюмнар мәсьәләсенә дә әзрәк тукталып китәргә теләк бар. Костюмнар чишелеше күбрәк очракта турыдан-туры. Әйткәнемчә, күбрәк гади тормышны тасвирлаганда, әлбәттә, монысы бик җайлы, күлмәк, итәк һәм башкалар балаларча һәм менә инде җәнлекләрне тудырганда, анда гадәттә колак, мыек, койрык һәм башкалар инде перчаткалар киелә. Менә бу инде әзрәк кичәге көн дип әйтергә мөмкин һәм шулай дөрес булыр. Бу балаларга да кызык түгел. Һәм бу стереотипларга китерә караган кешегә. Шуңа күрә костюмнарны башкачарак чишергә тәкъдим итәргә телим. Мәсәлән, алыйк бүре образын. Шул бүре образын сез ниндидер рок персонажы. Әлбәттә, костюм тектерү бик кыйбатлы дигән сүз дә ишетелергә мөмкин. Ләкин сез бу костюмнарны үзегез бүгенге тел белән әйткәндә handmade да ясый аласыз. Ниндидер кожа кисәкләре, ниндидер мех кисәкләре белән үзегез тудырырга мөмкинчелек, балалар белән бергәләшеп. Әгәр дә төлке икән, ул ниндидер гламур стразалар белән, ялтыравыклы, менә инде шушындый прототиплар, бүгенге заманга туры килә торган прототиплар аркылы эшләсәгез, балаларның үзләренә дә кызык булыр. Һәм караучы, тамашачыга да бу якынрак әйбер булыр. Һәм алар балалар ниндидер абстракт куянны уйнамаячаклар, менә шушы җәнлекләрнең кечкенә генә элементларын грим аша бирергә була. Гримнан сайлау өчен дә хәзерге көндә интернетта үрнәкләр бик күп, шуңа күрә аларны берничә элемент белән генә тәкъдим итәргә кирәк. Берничә кашлар бик яхшы уйный. Мыеклардан арынырга кирәк инде. Бусы костюмнарга килгәндә, тагын бик мөһим әйбер бу куючыларга. Ни өчен балалар театр түгәрәгенә киләләр? Үз юшрак очракта тыйнак балаларга игътибар бирелми. Аларның ничек дип әйтим, турысын әйткәндә, бик талантлы түгел, яхшы балалар белән генә күбрәк эшләргә, җайлы балалар белән күбрәк эшләргә тырышалар. Менә син менә шундай тыйнак баланы ачырга тырышырга кирәк. Ул театраль түгәрәкнең төп максаты да шунда. Балалар үзләренең русчалатып әйтсәк, комплексларыннан арынырга тиешләр.
Һәм тагын бер шундый тенденция күзәтелә. Кызлар үсә матур гына булырга тырышалар. Егетләр ниндидер батыр дип әйтегендәме, хәзерге модный сүз белән әйтсәк, крутой булырга гына тырышалар. Менә шушы театр түгәрәгендә балаларга шушы спектакльне әзерләгәндә тәрбия мәсьәләсе бик мөһим. Чөнки ул сәхнәгә дә бик чыга. Ахырдан менә мәсәлән мин күп кенә балаларда күрәм улай берне, ул мәсәлән, юк, мин булай эшләмим, мин булай матур күренмим, яки мин нәрсә юләрме әллә булай дип сикерергә дип, менә шундый аларның менә шундый заштампованный стереотипность дигән әйберләр барлыкка килә. Бу әйбердән арындырырга тырышырга кирәк. Кызлар ямьсез булырга, кәмит булырга курыкмаска тиешләр. Егетләр лузер рольләрендә ниндидер менә шундый бүгенге сүзләр инде бу менә аларга бу сүзләр якын. Һәм укытучылар, остазлар шушы балаларга якын да булырга тиеш. Һәм шул ук вакытта аларга акыллы фикерләр дә җиткерергә тиеш. Бу шушы түгәрәкләрнең төп максаты дип саныйм. Һәм балалар процесстан, спектакль кую процессыннан тәм табырга тиешләр. Алар ой тизрәк куярга, менә мин иптәшләрем күрсен дип, менә шул результатны гына көтәргә тиеш түгелләр. Алар процессын, шушы кую процессын тәмләп, репетицияларга рәхәтләнеп йөрергә тиешләр. Тагын так. Менә тагын бер бик мөһим мәсьәлә бу спектакльнең мәгънәсе. Бу спектакль белән без нәрсә әйтергә телибез? Бу спектакль белән нәрсәгә өндибез? Шушы әйберне һәрбер персонаж, кечкенә генә рольмы, зур рольмы, алар барысы да шушы зур максатка барырга тиешләр, аны алып барырга тиешләр. Үзләренең шундый термин белән әйткәндә инде внутренний яшәешләре белән, ичке яшәешләре белән. Һәм шушы максат ачык ярылып ятырга тиеш. Һәм тагын бер шушы укыту, тәрбияләү мәсьәләсенә килгәндә тагын бер мөһим әйбер бар. Балалар белән башка балаларның спектакльләрен карарга да йөрергә тиешләр. Алар үзләренең тормышлары белән генә кайнап яшәргә тиеш түгелләр. Алар кызыксынырга тиеш. Спектакльләрне бәлки телевизордан, интернеттан карасалар да була. Бергәләшеп утырып, материаллар алып килеп карарга, менә чит илдә менә мондыйлар бар икән. Менә мондый эксперименталь спектакльләр бар. Яки барып зур артистларны зур сәхнәләрдән карарга, мюзикллар, аларны зур артистлар кебек әзерләргә кирәк. Зур артистлар кебек. Һәм алар шушы дөньяга тулысы белән кирип китеп, үстен генә карарга тиеш түгелләр алар бу мәсьәләгә. Һәрбер эшкә дә алар аннарысын шулай тотыначаклар. Һәрбер башланган эшләрен төпләп, аңлап эшләячәкләр. Һәм бу шушы кечкенә генә спектакльдән башлап алар зур тормышка аяк басканда инде шушындый профессиональ дәрәҗәдә багаж белән керәчәкләр. Мөгаен спектакль алар өчен, минем өчен спектакль ул яңа тормыш, яңа образлар, яңа тормыш белән яшәп, башка, үзгә тормыш белән яшәп карау. Һәм башка кешеләрнең фигыльләрен аклау өчен. Һәм киләчәк тормышта карашка бер төрле генә үзеннән чыгып кына карауда түгел. Һәм бу бәлки киләчәк буынны тәрбияләүдә бик зур адым булыр. Һәм иң мөһиме, балалар белән һәр вакыт алардан фикерләрен сорарга. Фикерләрен репетиция бетә, син аңладыңмы, аңламадыңмы? Менә шуларны фикер алышу дигән әйбер бик мөһим.